Аяз Ғиләжев исемендәге Шаллы Татар дәүләт драма театрында Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Факил Сафинның иҗат кичәсе узды. Әдипнең 70 еллык юбилееннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Факил Сафин язмышы иҗаты әнә шушы сәхнәдә әйтерсеңлә тоташ бер җыр булып җырланды. Син җырлар язуың, мин моңа күмен ишетмәгән идем, бүген ишеттем. Кичә барышында Факил Сафинның 70 төрле һөнәр иясе булуы да бары тик космонавт һөнәрен генә үзләштермәй калганлыгы ачыкланды. Зыян юк, галәм киңлекләре аның иҗатында. Кичәнең исеме дә бит "Минем җанда галәм яши" дип атала. Минем максат бер генә халкыма хезмәт итү, кешеләргә хезмәт итү, мөмкин хәтта игелек кылу кешеләргә. Илһам, көч, дәрт аласын. Кичә буе сәхнә түрендә балалар чыгыш ясавы юкка түгел. Факил Сафин Көмеш кыңгырау газетасының беренче мөхәррире, балалар өчен бик күп шигырьләр, җырлар иҗат иткән. Мин сөйләшсәм, син сөйләшсәң, без сөйләшсәк. Берсеннән берсе уздырып шигырь сөйләүче әлеге кызлар аның үз аныклары. Монысы инде дәүәтигә иң кадерле бүләк. Рәсми бүләкләрдә тапшырылды ул кичәдә юбилярга. Сезгә бик күп җирләрдә эшләргә туры килде. Кайда гына эшләсәгез дә, укучыларыгыз һәм хезмәттәшләрегез арасында хөрмәт яуладыгыз. Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпованың рәхмәт хатын Дамир Натфуллин, Татарстан мәгариф министрлыгының педагог остаз күкрәк билгесен Илгиз Халиков тапшырды. Факил Сафин Бөтендөнья татар конгрессының Ярчаллы шәһәре җирле оешмасы җитәкчесе. Бөтендөнья татар конгрессының Татарстандагы барлык җирле оешма җитәкчеләре дә алар монда биредә сезне котларга килделәр. Кичәне әзерләүгә Чаллының татар театры зур өлеш керткән. Театр артистлары саташып аткан таң роман трилогиясеннән сәхнәләштерелгән үзеген күрсәтте. Шул арада дошман ясап монда китереп ташладылармы? Без Факил Сафинның менә шушы юбилей уңае белән әзерләнгән кичәгә бик зур күләмле генә күргәзмә алып килдек. Язучылар берлегенең Әлмәт зонасында да зур эшләр башкаруы, гаммәви чараларда әйдәп баручы мөхәррир булуын исәпкә алып, Татнефть, КамАЗ, Татмедиа, Чаллы икмәге акционерлык җәмгыяте вәкилләре, Тукай, Минзәлә районы, Түбән Кама шәһәре җитәкчелеге дә Факил Сафинның шатлыгын уртаклашты. Сәхнә тутырып котларга чыккан иң күп делегация әлбәттә якташлары мөслимлеләр. Факил абый бүгенге көндә ул безнең мөслимебезнең почетлы гражданины. Факил абыйның сурәте мөслимнең уртасында булган Тукай скверында Тукай премиялар лауреатлары язучылары арасында. Җәмәгать эшлеклесе Фәнир Галимов достын котларга Башкортстаннан махсус килгән. Бер үзе генә түгел, Фән Вәлиәхмәтов белән. Факил Сафинга бийеклек шире кагылмый ди якташы шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Аңа бийеклек шире йыкмады. Юкса бит аның башкарган эшләре бихисап. Ул бик талантлы кеше. Ул композитор да, ул җырчы булырлык кеше дә менә дигән җырчы булырлык та. Җыр кебек авылган әдәби кичә җыр белән тамамланды. Факил Сафин кебек туган тел сагында торучылар барында яшибез әле, җырлап яшибез. Мөршидә Җиһан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.